Billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Вассалату вассаламу аля набийна Мухаммадин ва алейхи ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһның рәхмәтләре яусын менә монда кешеләр җыйган өчен, кешеләр килгән өчен. Бу инде мәчет Аллаһ Тәгаләнең йорты. Аллаһ Тәгаләнең йортына дәрес алырга килсәң, дип Пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Нәрсә хош сабы була ди. И шулай Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, бер генә сәгать Аллаһ Тәгалә юлында укысан, бер сәгать инеме? 1000 рәкәгать нәфил намаздан да хәерлерәк ди. Ягъни менә 1000 рәкәгать намазны укырга күпме вакыт кирәк? Аны бер айда да укып бетереп булмый. Ә монда Аллаһ Тәгалә бер сәгать эчендә безгә шул хәтле күп савап бирә. Кеше бу дөньяда яши, савапның кадерен белми, чөнки савап ул күренми. Күзгә күренми. Менә эшкә урнашсак, анда безгә акча бирәләр бит инде. Зарплата бирәләр, 20 мең бирәләр, 30 мең бирәләр, 50 мең бирәләр, 100 мең бирәләр. Кеше даже риза куядыр северда торырга, торырга э, вагончикта Ну ни өчен? 200 мең өчен, акча өчен инде. Но кабергә кергәч үк акча бетә. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, мәетне өч нәрсә озата ди. Икесе кире кайта, аның белән бергә берәү генә китә ди. Аны зата малы, аны зата семьясы, аны зата гамәлләре диде. Семьясы кабергә керми, кире кайта. Малы кабергә керми, кире кайта. Аның белән бергә гамәлләре гына китә ди. И шуның өчен безнең 2 метр, 1 метр анда шушы йортка нәрсә әзерләдек. Анда нәрсә әзерлик? Савап, савап, яисә гөнаһлар инде. И безнең бу тормышта Аллаһ Тәгалә куйды, ике якта ике фәрештә язып баралар безнең гамәлләребезне инде. Менә Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, адәм баласы нинди сүз генә әйтмәсен, туры фәрештә язып куя ди аны. Менә бисмилланы әйттең, ун якка яза. Изгелек кылдың, ун якка яза. Гөнаһ эшләдең икән, сул якка яза. Но гөнаһ язмыйча тора, пока 6 сәгать. Әгәр дә кеше тәүбә кылса, Аллаһтан гафу сораса, ун сул яктан ун якка язып куя ди фәрештәләр инде. И шулай Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадистә килә, әйтте, кеше вафат булгач, гаммалары киселә, Эштән башка ди. Менә кеше вафат булды, гамәлләр киселде. Но эш гамәл аңар һаман да кабергә савап китереп тора икән. Нәрсә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, нинди саваплар китерә, әгәр дә ул изге бала калдырса? И шушы изге бала Әти-әни өчен дога кылып торса. Икенчесе, садака җәрия калдырсан. Өченчесе инде файдалы гыйлем калдырсан. Ягъни син үлеп киттең, кабердә яшисең. Синең гамәлләрең киселде, но изге балалар калдырдың. Изге бала намаз укый. Намаз укып, әти-әни өчен дога кыла. Кабергә сиңа дога бара. Дога баргач, Аллаһ Тәгалә анда синең дәрәҗәне күтәрә. И шулай ук, әгәр дә кеше кабердә газаплана икән гөнаһлар сәбәпле, әгәр дә балалар дога кыла икән, Аллаһ Тәгалә шушы газапны киметә яисә вообще бөтенләй бетерә икән. Әгәр дә ул ләззәттә ята икән, рәхәттә ята икән кабердә, балалар дога кыла икән, аның ләззәтен Аллаһ Тәгалә кабердә арттыра икән. Менә бик мөһим үзебезнең балаларыбызны диндә тәрбияләү. Намазда тәрбияләү. Чөнки намаз укый торган кеше бу әти-әни өчен дога кыла. Намаз укымый торган кеше әти-әни өчен дога кылмый. Аннары икенчесе Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаху алейһи әйтте, садака җария калдыру. Садака җария калдыру ул була мәчет салу, Ул була юллар салу, ул була чишмә, ул була кое казып калдыру. И шушы коеда күпме кешеләр су алалар, савабы сиңа языла. Сиңа дога бара. Хәтта син кабердә ятсаң да. Син юлны ясадың икән. Менә халыкта шундый нәрсә менталитет дип әйтәбезме? Кыш көне кайбер кешеләр, мәсәлән, карны юлга сала, мәсәлән. Әйдә, ярар, янда теге трактор алып китәр инде дип инде. Но безнең динебез өйрәтә наоборот юлдан алып куярга әйберне. Матый торган әйберне алып куйсан, ул получается, син күпме савап аласың. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейхи вәсәлләм әйтте, иман ди 70 нәрсәдән тора ди. Урысча әйтмешә ответвление инде. Иң биеклесе диде ла илаха иллаллах дип әйтү. Иң кечкенәсе диде юлдан матый торган әйберне алып кую. Менә кай вакытны машина белән барасың, рас анда матый торган әйбер ята икән. Машина белән тукта, Алып кую аны, аны. Ул вакытны күпме савап алып китәсең үзеңә иншалла. Менә әгәр дә без үзебезнең э, ниятебез һәр вакытта да савап эшләү булса икән, Аллаһ Тәгалә безнең күңелләребезгә бәхет сала икән. Бәхет именно шунда савап эшләүдә. Әгәр дә кеше бәхет эзли икән, малда, мөлкәттә, мәхәббәттә эзли икән, анда Бәхет ул временный, ул вакытлыча гына. Ә бәхет ул иң чын бәхет ул именно Аллаһ ризалыгы өчен эшләү гамәлдә. Менә монда ифтар үткәрәләр икән. Сөенә-сөенә акча бирәләр. Сөенә-сөенә ифтар үткәрәләр. Ни өчен сөенә-сөенә? Потому что Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ ризалыгы өчен булса, күңелгә рәхәтлек китерә. Менә мондый күңелгә рәхәтлекне бер кая таба булмый, аны Аллаһ кына бирә. Мәчеткә сөенә-сөенә киләбез монда дәрескә, сөенә-сөенә монда намазлар укыйбыз. Сөенәбез икән, моны Аллаһ ачты, менә бу монда, менә бу Аллаһ Тәгалә сиңа бәхет бирде. Бәхет булачак үлем вакытында кешегә, әгәр дә кеше изгелектә була икән. Бәхет булачак кабердә, кабергә кергәч, бәхет булачак кыямәт көндә, бәхет булачак оҗмахка кергәч, иншаллаһ. Аллаһ Тәгалә безгә күп итеп Оҗмахта әйберләр әзерләде. Менә Аллаһ та Коръәндә әйтә, җәннәттә ди, һәрбер кешегә ди, биремен ди 4 елга. Коръәндә килә ул. Үзенең елга булачак. Су елгасы дип килә. Анда Аллаһ та бирәчәк. Сөт елгасы бирәм дип килә Аллаһ Тәгалә, Коръәндә әйтә. Бал елгасы бирәм дип әйтә һәм хәмер елгасы дип бирәм дип килә Аллаһ Тәгалә. Менә шушы дүрт елга. Әгәр дә без бу дөньяда тырышсак, Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә, йорт та салып куям ди җомахта ди. Шулай Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейхи вәсәлләм әйтте, кем бу дөньяда Аллаһның йортын салып куя икән, Аллаһ Тәгалә теге дөньяда аңар оҗмахта йорт салып куя ди. И шулай кем Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, фарызлар белән бергә сөннәт намазларын укый икән, Аллаһ Тәгалә оҗмахта йорт салып куя ди. А йортлар Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, анда зур. Хәдистә килгәнчә, шушы йортларны ди, 2000 ел да урап чыга алмаячаксың ди. Шундый зур йортлар бирә Аллаһ Тәгалә. Бу дөньяда бит тырышабыз э, зур йортлар салырга, коттеджлар салырга. Ә бу оҗмахтагы йорты Аллаһ Тәгалә үзе салып куя. Хәдистә килгәнчә, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм әйтте, оҗмахта йортлар ди, стенасы ди алтыннан була ди. Алтын. Менә бу полностью алтын булса, күпме булыр ел менә? Ничә миллиард, ничә миллион, ничә миллиард доллар торыр ел менә. Ә Аллаһ Тәгалә анда алтыннан йортлар салып куям ди. Ничә йөз этажлы бирә Аллаһ Тәгалә. 2000 елда аны урап чыга алмыйсың ди. Аста елгалар агып тора ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Бу дөньяда да кеше тырыша бит инде виллалар салырга, анда диңгез кырыенда или э, теге елга кырыенда мәсәлән. Ә иҗмахта Аллаһ Тәгалә шундый зур йортлар бирә, әлхәмдүлилләһ. Но мондый йортлар Аллаһ Тәгалә бирә, әмма ул җиңел безгә эләкми. Теге без уйлыйбыз, менә мин монда дөньяда яшим, беркемгә зыян китермим, җомахка керәм дип. Алай түгел шул әле. Коръәнне укырга кирәк, җомахка керер өчен күпме гамәлләр кылырга кирәк. Күпме изгелекләр кылырга кирәк. Аллаһ Тәгалә синең гөнаһларың гафу итсә, җомахка керерсең, иншалла, гафу итмәсә, керә алмыйсың әле. Аны өчен тырышлык куярга кирәк. Бу дөньяда гомер буе тырышабыз йорт салырга. Гомернең ахырында салып куябыз, яшибез. Кемдер 20 ел сала, кемдер 30 ел сала. Кемдер әйтмешли, стройка ул бетми ди. Гомер буе була ди. Ул просто туктап кына кала дип әйтә инде. Һәр вакытта кеше гомер буе стройка, стройка, стройка сала, сала, сала. Бу какой-то дөньяви йорт. Машина алыр өчен 2 миллион кирәк акча. Машина өчен. Ә бит оҗмах ул 2 миллион түгел, 20 миллион да түгел, 200 миллион да түгел, миллиард та түгел. Аннан күбрәк оҗмах тора ул. Бер хадистә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисендә килә. Аллаһ Тәгалә бер кешегә әйтер, минем рәхмәтем белән оҗмахка кер дип. Теге кеше, теге кеше ул 500 ел Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылган, 500 ел буе. 500 ел буе Аллаһ Тәгалә табынган, гөнаһ кылмаган. Аллаһ Тәгалә әйтер, минем рәхмәтем белән иҗмака кер дип. Теге кеше әйтер икән, юк, синең рәхмәтең белән түгел, минем гаммаларым белән кер дип әйтер. Ягъни 500 ел бит инде, әз түгел. Аллаһ Тәгалә әйтер, алайса учуга куегыз аның гаммаларын 500 ел. Икенче якка куегыз аны бер күзен. Бер күз бөтен 500 ел гыйбадәтне баса икән. Ә без монда күпме яшибез дөньяда? 80 ел, 90 ел, 50 ел. И шушы, шушы 80 елында без күпме Аллаһка табынабыз микән? Без даже бер сәгать тә таба алмыйбыз Аллаһ Тәгаләгә көненә. Минем вакыты юк дип әйтәбез. Ә үзебез оҗмахка өметләнәбез. Намаз укымыйча ничек без оҗмахка керә алабыз? Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, оҗмахка керә алмый кеше ди, пока намаз укымый ди. Аят бар шундый, аятлар бар шундый. Хадистә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кыямәт көненә ди, кем намазны алып килә ди, Аллаһ та вәгъдә кыла ди, аны оҗмахка кертергә ди. Кем намазны алып килми икән ди, биш вакыт көненә вәгъдә кылмый ди. Тели оҗмахка кертә ди, тели тамакка кертә ди. Коръәндә аят бар шундый, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, мин җеннәрне һәм кешеләрне бар кылдым ди, миңа гына гыйбадәт кылсыннар өчен генә ди. То есть, Аллаһ Тәгалә безне бар кылды ни өчен? Аллаһка табынсыннар өчен. Ризык мин бирәм ди, курыкмагыз ди, что ризык сезгә килмәс ди. Ә без әйтәбез, вакытыбыз юк намаз укырга дип әйтәбез. Ничек вакыт юк? Телевизор карарга вакытыбыз бар. Гәҗит укырга вакытыбыз бар. Компьютерда укырга вакытыбыз бар. Ә Аллаһ Тәгаләгә бирергә вакыт юк вакытны. Аллаһ Тәгалә безгә шундый матур күзләр бирде, ишетә торган колаклар бирде. Менә күпме күз тора менә. Әйтеп бит инде 500 ел гыйбадәт кылып та без бер күз өчен түли алмыйбыз Аллаһ Тәгаләгә. Ә үзебез иҗмахны өметләнәбез. Бер хәзрәт сөйли инде Казанда Элек инде бер 20 ел элек булган микән инде ул. Берсе бер хатын кыз килгән дә садака салган инде анда. Ничәдер сум, 500 5 суммы или 50 суммы шунда истә түгел инде. Бер хәзрәтне чакырганда дога кылырга. Хәзрәт әйтә, нәрсә сездә, нәрсә сорыйм Аллаһтан инде сезнең өчен? Нәрсә, нинди дога кылыйм? Ул әйтә, җомахны сора ди. Хәзрәт әйтә, сез нәрсә 50 сум белән җомахны сатып алмакчы буласыз мәлә ди. Ягъни без 50 сум салабыз да уйлыйбыз, Аллаһ безгә уже должен. Хәйтә аңа бетермибез, то что без ана карнында булганда Аллаһ та безне баракка китерде. Без уже дөньяга туу белән без Аллаһ каршында кредитта утырабыз. Без Аллаһка должны, Аллаһ безгә түгел. Күпме менә бу аяклар тора. Күпме күз, күрә торган күзләр тора. Менә бер хәзрәт бер авылның менә бер хәзрәт бер авылның э, мәктәбенә керде. Аны Юсуф хәзрәт Дәүләтшин дип әйтәләр инде. И шул мәктәптә балаларга бер вагаз сөйләде. Шушы күз нимәте буенча инде. Менә бер генә көн булса ди, хотя бы ди, үзегезнең күзләрегезне ябып куегыз ди. Менә күзне бәйлибез, индеме? Күзне. Иртә белән торабыз. Бәдрәфкә барабыз, күзне бәйләп. Чәйне әзерлибез. Ике көне буе шулай. Күпме без түзә алабыз бәйләгән күз белән йөрергә? Бер генә көн йөри алмыйбыз. А күпме нимәт бар менә шушы күздә. Күзнең теге нимәтен югалтса кеше, катаракта булса, бара врачка, дәвалана, кая кемдер бушка дәвалана, кемдер акчага дәвалана инде. Бер абый әйтте, 90 мең э, китте ди, минем ике күзгә ди. Шушы катарактадан дәвалар өчен инде, инде дип әйтә. Врачка бирәбез, акчалар түлибез. Рәхмәтләр әйтәбез, ә Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтү юк шушы күзләр өчен. Бит шушы күзләрне безгә Аллаһ Тәгалә бирде бит. Аллаһ ишетә торган колакларны Аллаһ Тәгалә безгә бирде. Йөри торган аякларны Аллаһ Тәгалә безгә бирде. И без Аллаһ Тәгаләгә шушы аяклар өчен, шушы күзләр өчен рәхмәтле булырга тиеш. Шөкер итәргә тиеш. И галимнар әйтәләр, иң зур шөкер ди Аллаһ Тәгаләгә ул именно Аллаһка буйсыну. Намаз уку, ураза тоту, хаҗ кылу. Менә без сөенә-сөенә ураза тотабыз. Сөенә-сөенә намазлар укыйбыз. Аны өчен Аллаһ Тәгалә әҗерен бирә, иншалла. Аны өчен Аллаһ Тәгалә әҗерен бирә. Менә бу Рамазан айда Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, кем дә кем ди Рамазан аена ирешсә ди, ураза тотсын ди. Ә кем кем дә кем авыр авыртса ди, яисә сәфәрдә булса ди, башка көннәр ураза тотсын ди. Башка көннәр ди. Аллаһ сезгә җиңеллек тели ди, авырлык теләми ди. Менә шушы аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни Рамазан айда ураза тоту Аллаһ Тәгалә әйтә мәҗбүри ди. Мәҗбүри. Ягъни кем дә кем балагатка ирешә. Балагат ул була, русча әйтмешли, с полового созревания инде баланың. Ул вакытта балага уже обязательно ураза тоту тиешле була. Ураза тотмаса гөнаһлы була. Әгәр дә ул Рамазан аенда ураза тота алмый икән, ди, Ну, авыру сәбәпле. Башка айларда тотсын ди. Башка айда тота алмый икән ди, ул вакытта бер көн өчен бер мескенне ашатсын ди, Аллаһ та Коръәндә әйтә. Менә бу ураза безнең өстебездән төшми. Без аны Аллаһ каршында бурычлыбыз. Но аны өчен ураза тоткан өчен әҗир була, Аллаһ Тәгалә әҗирен бирә. Нинди әҗирләр Аллаһ Субхану Тәгалә безгә бирә ураза тоткан өчен? Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Адәм баласының һәр гамәле өчен әҗер савап арттырып бирелә дигән. Бер яхшы гамәлгә әҗер савап уннан алып 700 хәтле бирелә ди. Аллаһ Тәгалә даже мисал китерә Коръәндә. Бер изге гамәл кылсан ди, син орлык утырткан кебек ди. И шушы орлыктан ди җиде башак чыкты ди. И һәр башакта ди 100 орлык бар ди. Ягъни 700 мәртәбә Аллаһ Тәгалә арттыра икән гамәлләребезне. Менә монда килеп без мәчеткә килдек Аллаһ ризалыгы өчен. Бу буны өчен Аллаһ Тәгалә савапны бирә, уннан алып 700 хәтле иншалла. Мәчеткә садака салдык, уннан алып 700 хәтле бирә, аннан да арттыра Аллаһ Тәгалә савапны. Ифтар үткәрәбез, аның өчен бик күп Аллаһ Тәгалә әҗерләрен бирә, иншаллаһ. Аннары Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаху алейһи әйтте, бер яхшы гамәлгә әҗер савап уннан алып 700 хәтле була ди. Һәм аннан да күбрәк ди. Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә. Бу уразадан башка. Дөсектә ураза ул минем өчен, һәм мин аңа үзем әҗер савабын бирермен, ди. Чөнки ул нәфес теләген һәм ризыгын минем өчен калдыра. Ураза тотучының ике шатлыгы бар, ди. Бер шатлыгы авыз ачканда, ә икенчесе Раббысы белән очрашканда, ди. Бу хадисне Муслим риваятеннән Муслим хадисне китерә. Ягъни шушы хадистән алып аңлыйбыз, Һәрбер гамәлгә Аллаһ та унан алып 700 хәтле савабын бирә, әмма уразадан башка. Ураза Аллаһ Тәгалә әйтә, минем өчен тота ул ди. Чөнки ул шәһвәтне калдырды ди, чөнки ул ашауны калдырды, чөнки ул э, теге эчемлекне калдырды ди. Кем өчен? Аллаһ ризалыгы өчен. Менә без көне буе ашамыйча, эчмичә торабыз кем өчен? Аллаһ ризалыгы өчен. Менә моңар хәтле мин тоже вагазда сөйләгән идем, элекке заманда менә безнең әби-бабайларыбыз ураза тотканнар, урак өстендә булса да. Урак өстендә булса да ураза тотканнар. Менә бер бабай, бер хәзрәт әйтә, 70 яшьлек бабай ди, Чаллыдагы яшәгән шундый нәрсә сөйләде ди. Миңа 10 яшь булганда ди, Считай, э, ул совет заманында инде. Ул вакытта как раз э, печән өсте иде. Печән өсте, урак, бөтен кеше уракта инде, урак ура инде анда. Бакча, э, бакча түгел, басуда инде. И һәрбер кешегә 40 сотый бирелә ди. Хатын кызмы син анда, ир кешеме син? И самый эссе вакыты. И ураза тоталар ди. И мине э, теге ат белән повозка белән җибәрделәр ди, аларга су алып килергә. 10 яшьлек бала. Мин су алып килдем ди, аларга бочка белән су эчәргә түгел, ә просто коенырга инде. Ну, эссе бит инде, чыдап булмый. Анда бер как раз түтәй дип әйтә инде ул бер хатын-кыз 30 яшьлек ураза тотып ди, шушындый эсседә аңны югалтты ди. Миңа аны отка төяп җибәрделәр ди. Ну, мин аны нишләтәм ди, ул без аны уйладык инде, үләр инде дип ди. Алып кайттым, хәзер уйлыйм, хәзер базга алып төшсәм, суык җиргә. Аны алып менә алмыйм аннан аннары дип. Ун яшьлек бала бит инде. Мин аны куйдым ди абзарга, суык җиргә. Шушы хатын кызы аныңа килде ди. Аңа килгәч, сразу же китте, чапты ди, дальше урак урырга ди. Менә элекке безнең әби бабайлар динне көчле тотканнар. Ураза, уразаны калдырмаганнар. Бүгенге көндә безнең ураза тотарга бөтен мөмкинчелек бар. Эссе дә түгел. Ну, хотя эссе булдыса да э, кондиционер бар кругом җирдә инде. Даже июль аенда да безнең комбайннар эшли. Июль аенда безнең теге тракторлар теге нәрсәне итә инде. О, о, э, печәнне итә. Әлхәмдүлилләһ. Шуның өчен бүгенге көндә бөтен мөмкинчелеге бар ураза тотарга. Аннары менә уразаны без тотабыз, Аллаһ Тәгалә аны өчен үзем бирәм ди әҗер савабын, иншалла кыямәт көненә инде. Аннары ураза тотучының ике шатлыгы бар ди. Менә озакламый килеп җитә ул авыз ачканда. Чөнки без көне буе ашамыйча торгач, безнең бит инде ач карын. Ач карын булгач, беренче каву белән ризык бик тәмле була. И ризыкның тәме кими кешенең э, теге ашказан тулган саен. Но ул вакытта да без ничек ашыйбыз микән? Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху әйтте, иң начар капчык ди, адәм баласы тутырган капчыгы ди, ул аның ашказаны ди. Тутырсагыз ди, все-таки э, сез аны өчкә бүлегез ди. Өчтән бер өлешен ашау дип әйтә, өчтән бер өлешен э, сыекча, өчтән бер өлешен һавага калдырыгыз ди. Әгәр дә кеше Пәйгамбәр саллаллаху әйткән буенча аш, постоянно шулай итеп ашаса, ул сәламәт була. Но без алай ашый алмыйбыз. Безнең бит инде теге э, нәфсебез бар. Тәмлерәк ашыйбыз килә, күбрәк ашыйбыз инде. И шул сәбәпле безнең күп итеп авыртулар да барлыкка килә башлый инде. Әгәр дә Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаху буенча ашасак, безнең инде күбрәк без сәламәтлекләре э, сәламәт күбрәк булыр иде безнең сәламәтлекләребез инде. Безнең вакыт бар әле. И монда еще галимнар ураза тотуның өч файда тапканнар инде. Беренче файда ул безнең э, рухи файда килә. Икенче файда җәмгыятькә файда килә. Өченче файда ул безнең сәламәтлеккә файда. Рухи файда без ураза тотканда безнең сабырлыгыбыз тәрбияләнә. Безнең Аллаһ Тәгаләдән курку хисе арта. Аннары җәмгыятькә файда нәрсә нинди файда китерә? Без монда җыелышабыз. Ифтарлар үткәрәбез. Мусульманнар арасында бердәмлек арта. Мусульманнар арасында татулык арта. Мусульманнар арасында инде мәхәббәт арта Аллаһ ризалыгы өчен. Аннары мискин дә ураза тота, бай да ураза тота. Бай ураза тоткач, ул әрә әзрәк ач торгач, мискиннең хәлен күбрәк аңлый башлый, и күбрәк ярдәм итә башлый. Аннары сәламәтлеккә нинди файда бар? Галимнәр әйтәләр, шәгеләр чистарына дип, тәннән шлаклар китә, аш казаны төзәлә дип әйтәләр. Менә без ураза тотып күпме файда алабыз үзебезгә. Менә 2 аймы, 3 аймы элек мин тоже авырткан идем аш казаны белән инде. Анда инде теге поджелудочная железа була инде бу, минем авыртуым. Анда больницада да яттым, врачлар да дәваладылар. Но бер врачка шалтыратып, ул миңа киңәш бирде инде, как бы шундый теге нәрсә бар инде, голод, холод и покой дигән нәрсә бар. То есть ач тору белән инде. Ул әйтә, сиңа диета кирәк дип әйтә инде. Ну, диета тотып карадым, диета инде килеп чыкмый бик. Тегендә кызыгасың, монда кызыгасың. Мин әйтәм, ураза тотсам буламы соң дип. Була ди. Как ураза тота башладым, сразу же авырту кимеде. Сразу же авырту кимеде. Анда 4-ме 5-ме көн тоттым ураза. Менә ураза тотуның даже сәламәтлеккә дә күп файда китерә икән. Но без уразаны сәламәтлек өчен тотмыйбыз, без аны тотабыз Аллаһ ризалыгы өчен, без аны тотабыз әҗер савап өчен, иншаллаһ. Аның өчен Аллаһ Тәгалә безгә савапларын бирә. Аннары икенче хәдистә килә, ул Мухаммед пәйгамбәр саллаллаһу Адәм баласының уразадан башка бөтен гамәлләре дә үзе өчен, дөреслектә ураза ул минем өчен. Һәм мин үзем аңа әҗер савабын бирермен дигән. Ураза ул калкан кебек. Әгәр дә сезнең берәрегез ураза тотса, кычкырышмасын дип әйтә. Әгәр дә аны берәресе орыша, орышса икән яки аның белән сугышырга теләсә, ул дөреслектә мин ураза тотучы дип әйтсен ди. Ягъни ураза вакытында әгәр дә кеше талашса, ул аңар уразаның кимчелек китерә икән. Ягъни ураза тота, но савабы кими. До того кимергә может, что Аллаһ Тәгалә савабын бөтенләй бирмәскә может аны өчен инде, шушы ураза өчен. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, әгәр дә кеше ураза тотып та ялганласа, или гайбәт сөйләсә, ну теле аның начар булса инде. Аллаһ Тәгаләгә ди, ач торуы кирәк түгел ди. Да ул э, ураза тотты дип әйтәбез инде. Иртә белән ашады, кич белән ашады, көне буе ашамыйча йөрде. Но теле гайбәт сөйләде. Теле ялганады. Яисә ул бер кеше белән талашты. Ул вакытта ураза тотмады, ул просто ач кына торды ди. Уразаның мәгънәсе аның киң мәгънә. Ураза ул кешенең холкын үзгәртергә тиеш. Намаз уку ул кешенең холкын үзгәртергә тиеш. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху янына килделәр, кешеләр әйттеләр. Арабызда бер хатын бар ди. Ул э, э, көн саен ураза тота ди, көнне көне буе инде. Төннәр буе намазлар укый ди. Но күршесен рәнҗетә ди, теле белән ди. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху әйтте, аның бернинди хәерлесе юк ди, аның урыны тамукта була ди. Аннары Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху янына килеп әйттеләр, арабызда икенче хатын бар ди. Ул ди только фарыз намазын гына укый ди. Өстәмә бүтән укымый ди. Ул только Рамазан айда гына ураза тота ди, өстәмә бүтән ураза тотмый ди. Но аның кәҗәсе бар ди, кәҗә белән кәҗәне савып, аннан сыр ясапмы, анда творог ясапмы, күршесенә кертеп садака итеп бирә, бирә ди. Ителе белән беркемгә дә начар китерми ди. Начарлык ди. Имхан пәйгамбәр саллаллаху әйтте, менә аның бөтен хәерлесе бар ди, аның урыны җмахта була ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә безгә намазны бирде, уразаны бирде. Ни өчен? Чтоб холыкны үзгәртергә икән. Ураза тотучы уйларга тиеш. Теле аның нәрсә турында сөйли микән? Намаз укучы ул уйларга тиеш, аны теле нәкъ на самом деле нәрсә сөйли микән? Ул үз-үзен контрольдә тотарга тиеш. Әгәр дә ул контрольдә тотмаса, нәрсә килеп чыга? Кыямәт көнендә шушы кешеләр белән бахиләшергә туры киләчәк. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху әйтте, нәрсә дип әйтте? Кем ул банкрот дип сорады. Ну, кешеләр әйттеләр, банкрот ул кемнең теге малы юк. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху әйтте, банкрот шул кеше дие. Кыямәт көндә ул килер намазы белән дие. Кыямәт көнә килер ул уразасы белән дие. Хаҗы белән килер дие. Садакалар белән дә килер дие. Но бер кешене рәнҗеткән, икенче кешегә суккан, өченче кеше турында гайбәт сөйләгән. Тегеләр килеп, аның намазын алып китәрләр. Тегеләр килеп, аның уразасын алып китәрләр. Тегесе килеп, аның хаҗын алып китәр. Но әле чиратта 2000 кеше басып тора. Может, 5000 кеше басып тора, может, 50000 кеше басып тора. Бирәсе юк, моның уже бүтән юк, банкрот. Ну, тегеләр әйтәрләр, Райса, безнең гөнаһларыбызны ал дип әйтер. Теге кешеләрнең гөнаһларын алып, моңар өстәрләр, и моны тамукка алып китәрләр дигән. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга куйды. Без все под контролем Аллаһ каршында инде. Ике якта ике фәрештә язып бара. Кабердә фәрештәләр каршында җавап бирәсе бар. Кыямәт көне чыккач Аллаһ каршында җавап бирәсе бар. Беренчесе җавап инде намаз укыдыңмы, юкмы? Ураза тоттыңмы, юкмы? Мөмкинчелек булса хаҗ кылдыңмы, юкмы дип инде, зәкәтен түләдеме, юкмы дип, бай булсан мескеннәргә инде. Аннары Аллаһ та кеше хакын сорар. Кеше хакының иң зурысы булып тора әти-әни хакы. Аллаһ та Коръәни Кәримдә әйтә, әниегез ди, әтиегез булсамы, картлык яшькә җиткәч ди, Алара уф та дип әйтмәгез ди. Ягъни өлкән яшькә җиткәч. И Аллаһ Тәгалә аната ни өчен? Анагыз сезне ди, ана карнында ди, 9 ай йөртте ди, авырлык белән. Авырлык белән алып кайтты ди. 2 ел имезү ди. Шуның өчен рәхмәтле булыгыз миңа ди һәм әти-әнигә ди. И бала, күпме ана кеше үзенең баласын тилмереп йөри, үзен корбан итә бала өчен, үз-үзен корбан итә бала өчен. Сәламәтлекне корбан итә бала өчен, мал мөлкәтне дә корбан итә бала өчен. Үзенең э, теге вакытында э, әрәм итә, әрәм итә түгел, корбан итә бала өчен. Больниста ята бала өчен. Аннары бала үскәч, 18 яшь буламы, аңары 20 яшь буламы? Әти-әнине рәнҗетә икән, әти-әни риза булмый. Әти-әни риза булмагач, Аллаһ та риза булмый. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кем бу дөньяда әти-әнисен рәнҗетә ди, дөньяда ук аңа җәза килә ди. Дөньяда ук ул бәхетсез була ди. Бер э, хәзрәт шундый нәрсә сөйләгәне, аның шушы хәзрәтнең абыйсы бар иде, әйтә инде. Мисал китерде шул буенча инде, әнине рәнҗетү, рәнҗетү буенча. Ул эчәргә яратты ди, аракы эчәргә яратты дип әйтә инде. И үзенең әнисе ничек кенә сүкмәде дип әйтә инде. Әнисе үлеп китте, бу да асылынды ди. Ә, ни өчен, ни сәбәпле? Потому что менә әти-әнине рәнҗетте. Рәнҗи. Аллаһ та уже дөньяда ук аңар теге бәла каза бирә, кем әти-әнине рәнҗетә икән. И бер галим үзенең анасы белән э, утырырга курыккан, теге ашарга инде. Ну, бер өстәлдә ашара ул курыккан. Ана сорадылар, нишләп син куркасың, нишләп син әни белән бергә утырмыйсың ашарга дигәч, ә мин куркам ди. Мин ризыкны алганда ди, әнием, әнием ди, кызыгыр ди шушы ризыкка ди, и рәнҗер дип курка, курка. Менә галимнар, алар гыйлемле кешеләр, алар Аллаһ Тәгалә әйтми. Галимнар ди, Аллаһ Тәгаләдән иң куркучылар ди. Кешедән чем күбрәк гыйлем дин буенча, тем Аллаһтан күбрәк курка ул. Тем күбрәк курка, тем аның гөнаһлары күбрәк кими. И кеше үзен изге, изге кеше үзен гөнаһлы дип уйлый. Ә гөнаһлы кеше үзен изге дип уйлый. Менә любой гөнаһлы кешедән сорасаң, син гөнаһлымы дисәң, юк дип әйтә, мин үземне теге акча белән аракы эчтем дип әйтә ул. Ә изге кеше үзен уйлый, мин иң гөнаһлы кеше дип. Теге бер хәзрәт мисал китерде, бер изге кеше буенча инде. Шушы изге кеше әйткән икән. Әгәр дә үлем фәрештә ди ишек төбендә торса ди, әйтсә, самый яман җан чык ди, мин иң беренче чабарым дип әйтә шунда ди. Менә үлем фәрештә монда басып торса, кем анда янына чаба, беркем чапмый. Бөтенебез анда куркабыз сразу же, кемнең үләсе килә. А бу әйтә, мин беренче чабарым ди. Аннары бер изге кешене мактагач, Теге изге кеше әйтә икән, сез минем турында белмисез, ди. Әгәр дә эчтәлек, эчтәге булган минем әйбер белсәгез, ди, мин, мин башка, ди, сез ком сибәрегез, дип әйтә, әйтә икән. Менә изге кеше үзләре турында шулай дип уйлаганнар. Ә гөнаһлы кеше үзе уйлый, мин изге дип инде. Ничә минут алды бүген? 8. 8 минут. Менә ураза ураза тоту ул калкан дип әйтелә хәдистә. Әгәр дә сезнең берәрегез ураза тотса, дип әйтә, кычкырышмасын дип әйтә. Әгәр дә аны берәрсе орышса яки аны белән сугышырга теләсә, ул дөреслектә мин ураза тотучы дип әйтсен ди. Ураза тотучы дип әйтсен ди. Ягъни ураза кешенең холкын тәрбияләргә тиеш. Холкын тәрбияләргә тиеш. Аны бер хәзрәт тә сөйләгәне вагазда Э, бер хәзрәт инде э, бер шәһәрдәге булган милиция начальникның э, өндәгән намаз тот, намаз түгел, ураза тотарга. Хәзрәт әйтә, беренче беренче елны ураза тота алмады ди, икенче елны ураза тотты дип әйтә инде. И шалтырата ди, хәзрәт, мин 6 көн ураза ураза тотам инде дип әйтә ди. Мин әйтәм, ничек инде 6 көн ашамыйча, эчмичә түзә алдымы дип сорагач, Ашамыйча, эчмичә түзеп була ди, сүгенмичә түзеп булмый дип әйтә ди. Да, миңа теге э, ызамнар керә дип әйтә. Сүгенү сүзләре әйтәсе килә ди, мин әйтәм, уразаны бозмагыз дип әйтәм ди, аңар аларга дип әйтәм ди. Ягъни ураза тоту ул ашау эчүдән тыелу гына түгел, әле үзеңнең телеңне дә тыю була икән. И шушы милиция начальникның җөмләсендә өч сүз булса, ике сүзе сүгенү сүзе булган икән. И менә бу уже ураза тотып, Җөмлә төзи башлаган э, сүгенмичә. Ни сәбәпле? Шушы ураза сәбәпле. Менә бу ураза Аллаһ Тәгалә безгә зрә бирмәде. Холыкны үзгәртер өчен. Ә кешедә холкы, холык, холык үзгәрсә, аның бәрәкәте дә кире кайта. Аның теге бәрәкәте генә түгел, аның бәхете дә кире кайта. Аның йөзенә нур чыга башлый. Кешенең холкы үзгәрсә. Аллаһ Тәгалә безгә намаз уку, ураза тотуны зрә бирмәде, чтоб үзебезнең өстендә эшләргә, холкны үзгәртергә. Потому что намаз укыган кеше көненә 5 вакыт Аллаһ белән элемтәгә керә. Ничек может Аллаһ белән элемтәгә кергән кеше хәмер эчәргә? Шуның өчен кеше намазга баса алмый, ни сәбәпле? Потому что гөнаһлары бар. Аллаһ япкан аны. Ни өчен кеше мәчеткә керә алмый? Аллаһ япкан, гөнаһлары күп. Ул әйтә, минем вакытым юк, ул төрле-төрле сәбәпләр таба. Юк, аңар Аллаһ япкан, пәрдә куйган. Ә без сөенергә тиеш, то, что без монда мәчеткә килә алдык. Аллаһ Тәгалә безгә йөрәкне ачты. И без сөенергә тиеш, что намаз укыйбыз. Көненә 5 вакыт укыйбыз. Ул бит Аллаһ белән элемтәгә керәбез бит без. Бүгенге көндә галимнар әйтәләр, кешенең бәхете җитми ни сәбәпле? Аллаһ белән элемтә җитми дип. Аллаһ белән элемтәгә кермәсә кеше, аны ул бәхетле була алмый. Ул бәхетне эзли башлый э, акчада, бәхетне э, э, эзли башлый эштә, помидорда була анда, кыярда була анда, бәрәңгедә була анда, вакыты юк намаз укырга. Потому что аны помидор утыртасы бар, бәрәңге утыртасы бар. Намаз вакыты җитте, һаман да ул шул эшне дәвам, дәвам итә инде. Анда аптырый, кая миңа шул хәле бәла казалар килә микән дип. Потому что ризык бирүче бит Аллаһ. Бәрәңге түгел. Да, бәрәңге без утыртырга тиеш. Сәбәбен кылырга тиеш. Но ризыкны бит бирүче Аллаһ. Без бит бәрәңгене утырткач, аларны бит һәрбер бәрәңгене теге чыгармыйбыз бит аны. Үстермибез, аны Аллаһ Тәгалә үстерә бит. Аны ризыкны бирүче Аллаһ Тәгалә. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, ризык бирүче мин ди, курыкмагыз ди. Намазга басыгыз, намазны укыгыз ди, бәхетле булырсыз, иншаллаһ. Ике дөньяда да бәхетле булырсың, чөнки без намазга баскач, Аллаһ белән сөйләшәбез. И хәдистә килгәнчә, Пәйгамбәр саллаллаһу хәдистә килгәнчә, оҗмахта иң зур рәхәтлек була Аллаһ Тәгаләне күрү, аны белән сөйләшү. И шулай галимнәр әйтәләр, бу дөньяда нәкъ шулай ул иң зур рәхәтлек. Әгәр дә без намазда укыгач, намазны укыганда Аллаһ белән сөйләшкәндә, Аллаһ Тәгалә безгә йөрәкне ачса, Безгә рәхәт булачак, иншалла. Намаз укыганда да. Я Аллаһ Тәгалә әйтә, ураза ул минем өчен, һәм мин үзем аңар әҗер савабын бирермен дип әйтә. Ураза ул Аллаһка буйсынып тотылган бердәнбер гыйбадәт. Ураза риядан ерак булган бердәнбер гамәл дигән. Рия инде ул показуха. Аллаһның уразаны ул үзе өчен дип әйтүе бу гыйбадәтнең дәрәҗәсен күтәрү өчен булды. Ягъни ураза ул Аллаһ Тәгалә бу гыйбадәтнең дәрәҗәсен күтәрә. Уразага ниятле әҗер савап бирүлен бары тик бер Аллаһ үзе генә бирә, белә дигән инде. И шулай Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйткән, кем дә кем Рамазан аенда Аллаһның әҗер савабын бирүенә ышанып, һәм аның ризалыгын өмет итеп ураза тотса, аның элеккеге гөнаһлары гафу ителә дигән. Менә Аллаһ Субхану Тәгалә безнең ураза арткылы гөнаһларыбызны кичерә. Иншаллаһ. Вакыт җитә буаймы? Субханакаллаһ бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу.